Yigitler, kızlar selam. Men bugün bik suyunem da şul vaqtda bik dulqinlanam da niçin suyunem? Çünkü men avulda qalan proyektini biz yonadan çıra başladık. Niçin dulqinlanam? Çünkü biz menim tuğan yağım Kamıtamağı yağına qoytacaqbız. Biz tuğan yağını ko'rsatib nechta tog'inda dulqinlandira ekan. Bizga uңuштар tileymiz. Resim selam. Selam Aygül. Hallerin nechik? Yo'laga şükürüzeng. Allohga shukr bizda. Resimni komandamni Kamıtamağı bilan tanıştırga deb olib qaytdim, lekin sendan boshqa onun bütün motorligini da ko'rsatib bo'lmas. Bizga yordam etarsingmi? Yordam etaman albatta. Kamıtamağının bütün motorluklarini ko'rsatib chiqamiz sizga. Rahmat, uyda ketdik. Biz Antonovka avulida. Bizning ortimizda mana Antonovskiy овраги degan shunday motor tabiat o'rni, достопримечательности, shunday motor o'rmonlar, u Idilning yorqirida o'rnashgan, shunday motor prostorlar ochilib ketadi bizning oldimizda. Ham men har bir Kamıtamağına kelgan kishiga eng birinchi Antonovka kirib chiqishga taqdim etaman. Kamıtamağı Antonovkadan 20 kilometrdan yiroqda o'rnashgan. Именно как раз Qozon jag'idan keluvchilarga Antonovka kirib chiqsalar, по Крымскому пути bo'lar. Antonovkada bik motor ko'rinish ochila Idilga, shunday bizning Татарстанның Kamıtamağының ham ko'rshi Idilning tuyog'ida Loyish rayonuna. Antonovka degachni bilasizmi? Resim menim narsa esga kelib tushdi. Bizning yoqdoshimiz Tufan Minнуллин o'zining ataqlı Eldirmiş'ten Elmender piyasasında Yestegney Babay degan giroy var andayma hem ul ne şınnap da şuşu avulda Antonovkada yaşagan kort bula. Bugün bizning planlar biz ko'rsatirga tileymiz. Kamский винограднигin, Yuri мәгарәсен, gips shaxtalarin, Лабаш тауын Siki kanyonin hem boshqalarini barsında ko'rsatirga ulgursek yarar edi. Siz salam ini ko'z oldimdan ketirasizmi? Biz Antonovkadan ketirga ulgurmadik. Menda salam ikurdik. Bu onun xo'jasi Mariya. Mariya aytali, bu şınnap da salamdanmı? Iya, salamdan Aygül. Nishik ol buna qo'y yerinde onun salam aytali? Aның ішінде жылытқыш болып салам. Каркаста. Şınnapta жылымысың? Да, бик жылы. Жай күні шундай рахат, анда қыш күні бик жылы. Әйтеп кетәсе килә, Марияның әнисе татар, әтисе рус. Шуңа күрә ул безнең белән тырыша татарча сөйләште. Рәхмәт сиңа, Мария. Исән-сау яшәргә язсын. Сәламәт булыгыз сездә. Biz хәзер кая барабыз? Biz sizning bilan hozir мәгарәгә төшәбез, гипсовый штольняларга. Менә үзең күрәсең, монда теге шундый тикә булып күрелсә дә, теге таулар бик куркыныч түгел, әлләнди әзерлексез дә килеп була. Теләгән кеше килеп карый ала, бу җирләрне таныша ала. Кай вакытта, җәй көне комарлар күбрәк булырга, комарлардан качарга кирәк. Булай аякка кроссовки, шундай буярга жәл булмаган кием киясең дә инде, киеп китәсең. Күп кеше тапчыклар белән төшә, тапчыклар белән, тапчык белән уңайсызрак булачак инде. Лучше берәр каты аяк кием киергә. Без менә әле шулай ерак төшәкбезме? Төшәргә где-то бер 5-10 минут. Аста безне көтәчәк шундай смотровой видовой точка, бик матур күренеш булачак. Biz hozir смотровой площадкада. Bizning ostibizda как раз гипсовый штольнялар, шахталар башлана. Теңдәрәк пещералар. Миңа калса, монда гомумән сүзләр артык. Сөйләшәсе дә килми. Менә бу матурлыкка сокланып карап торасың гына килә. Син әле монда көз көне килсәң, көз көне күрсәң иде монда матурлыкны, бөтенләй бер шундый сап-сары, кызыл, алтын төстә. Рәсим, көз көне алып киләсеңме безне тагын? Алып килергә инде. Караны. Ловим на слове сине. Бу тауларны күрәсеңме? Бу тауларга альпинистлар килеп, скалолазанием белән заниматься. Если, например, кешеләрнең теләге бар икән, шундый спорт төре белән шөгыльләнергә. Монда килеп
үзләренең көчләрен сынап карый алалар. Монда бик биек. Әйе. Матур жер, бик матур жер. О, мин бит монда беренче тапкыр рәсем. О, куркыныч. Нинди мәгарә. Шундый салкын шәрәхәт монда. Һәм киң икән, мин никтер мәгарә дигәчтен аны кичкенәрәк иттереп күз алдына китерәдем. Әйе. Гипсовый штаннар киң. Без әле менә кергән хутта, иң киң урын түгел бу. Тегендә дәлшәрәк барачса, аннан тагын да киңрәк урыннар күрәчәкбез. Җәйгә кызылдан монда качып котылырга бик әйбәт икән. Да. Бу природный холодильник. Менә безнең каршыга как раз туристлар килә. Бу ялгышмасам, Камскийның шундай үзенә иң тартып китерә торган урыны име? Пещераны күрергә дип бик күп кешеләр килә. Әйе, нәкъ шулай. Баягына килмиләр, Татарстанның Казаннан да киләләр, Татарстанның бүтән районнарыннан да киләләр. Татарстанның түгел, Россиянең мондай төрле җирләрләреннән. Бу галәмәт бу кичкенә генә түгел, галәмәт узын дип аңлыйм мин моны. Барлыгы менә шушы бүлмәләр белән, барлыгы менә шушы центральный коридор кебек. Ул где-то 5 километрлардыр, бу заброшенная часть. Без менә туристлар өчен ачык. Без хәзер аны ябык урында бар әйме, ярамый торган кирегә. Әйе, хәзер бит ул әлдә действующий гипсовый шахта бу. Рәсем мин дөрес аңлыйммы? Бу бит инде табигый шундый пещера түгел, мәгарә түгел, бу ничектер барлыкка килгән. Әйе, Советтер Союзында монда гипс добывайта башлыйлар. Элекке методлар белән шортлаталар, керә баралар, казый баралар, чыгара баралар. Шулай итеп гипсны добывайталар. Менә даже Советтер Союзына сугыш вакытында һәм сугыштан соң монда пленный немецлар даже килеп эшлиләр. Менә Антоновкада, без Антоновкада булдык бит сезнең белән. Антоновкада бар захоронение пленных немцев. Менә как раз алар менә эшләгән немецларның захоронениелары да бар. Әйе. Менә күрәсеңме шушы эзләрне? Әйе. Менә бу как раз бур эзләре инде, менә шу бурны кертәләр дә, сверлить итеп стенага. И взрывчатканы стыгып куялар да, шартлаталар да, чыгаралар баралар. Керә баралар да, менә шуңа күрә монда стеналар туры түгел. Хәзер уже совершенно бүтән төрле методлар белән добывательләрен гипсны теге машина эшләп тора. Анда менә хәзер дальше барсак, уже современный выработкаларын тоже күрергә булдырабыз. Аларны анда стеналар туп-туры, тагын да биегрәк, тагын да киңрәк. Әйе. Димәк, бу бит инде зур мәйданны алып тора. Әйе. Без хәзер заброшенный частьтә йөрибез сезнең белән. Туристлар өчен ачык якта. Действующий шахта ул 500-600 километрдан да зуррак мәйданны алып тора. Әйе, безнең. Әйе. 500-600 километр? Европада иң зур шахталарның берсе бу по добыче гипса. Да. Безнең Кама тамагында барыстайм. Әйе. Менә күрәсең, менә шундый ничек кирәк таулар, уртада шундый чокырлар бар. Менә шул чокырда ни булган инде? Вагонетка йөри торган рельслар уза торган. Шуны белән чыгарганнар әйме? Әйе, шул рельсларда вагонеткаларга ташларын тии торган булганнар. Менә ташлар безнең астыбызда яталар. Менә шул ташлар, менә шул гипс инде. Без синең белән каскаларны юкагына кимәдек, чөнки урыннары белән менә мондай кыйылып килә торган породалар бар. Безнең Кама тамагында шундый су белән юыла торган породалар күп, гипс, песчаник, шундыйрак. И шуңа күрә безопасностьтан торга түгел. Менә чынлап та күренә, менә кырыйлары менә бу оскарак төшеп тора. Әйе. Менә бу барысы да әйме, күптән түгел дигән сүз инде куелган. Әйе, яз көне особенно куркыныч, чөнки дымлы бөтен җирдә, сулар ага, җир сулары ага, шуңа күрә яз көн тагында сак булырга кирәк. Әйе, игътибарлы булыгыз. Каскаларсыз килмәгез. Менә монысы инде чын мәгарә. Табигый ясалган, шундый тар һәм тавыш та башка төрле монда. Шундый кызык. О, ярый әле ничек бирелә үзем. Менә монда Юрий мәгарәсенә кирип китә торган юл бар инде. Где-то 7 метрында менә ул иттереп бөгелеп кирергә кирәк. Аннан соң бер бүлмә бу ачыла. Серебряный комната дип атала инде ул. И тагын төрле направлениялар бар. Анда кергәчтен тагын да осторожнар булырга кирәк. Кайсыдыр җирдә анда ятып, теге барга кирәк, каядыр утырып, бөгелеп дигән шикелле төрле авыр участоклар бар. Мин үзем кешеләргә тәкъдим итәм инде монда экскурсия белән килергә.
То есть өзіңізге кірге мында опаснырақ, кіріп шықсаңыз ярый, но обязательно яхшы киінерге тиешсіз. Башыңызға обязательно каска керек, потому что гіл тігі башыны көтересі келе, нетесі келе, баш белән бәрілерге булдырасыз, башын ауырттырға булдырасыз. Шуңа күрә каска обязательно керек мында. Һәм бик тоя. Біз Кама тамағының бик үзенчәлекле урыннарының берсендә, бу Татарстандағы бердән-бер шундый зур виноградник, Кама виноградлыгы дип атала, һәм хәзер без экскурсияга барачакбыз. Айрат, сәлам. İnsanlar besіз. Айрат, менә шундый кызык, бер карасаң, кая Кама тамагы һәм кая виноградник, каян килде сиңа виноградны бездә үстерү идеясе? Ну, мен качандар жил в Ульяновске, до Ульяновска, и идея возникла 15 елны, по-моему, да, 15 елны, и в 16 году меня стал реализовывать, в общем. Он чисто случайно получилось, на самом деле. Менә хәзер сез бит инде шундый бик зур территорияны яулап алдыгыз, әйме? Һәм син әйтә аласыңмы, менә монда уңыш күпмерәк чыга, или уже исәбе хисабы юкмы? Һәм сез бит әле виноградлар, кура җиләге, ежевика, тагын нәрсәле, клубника гына үстермисез, әйме? Сез бит әле аларның үсентеләрен дә сатасыз. Да. Бу бик зур реализация кебек, менә берәр саннар белән әйтә аласыңмы? Ну, цифры я не скажу, конечно, потому что, да, брексега акчакырды, и кинсисная срывки сразу. Вот, поэтому все было постепенно инде. Башта виноград тут манасын шул елны осенью сигезистеп клубника. Анармияны зурайта башладым. Вот, хазыр инде почти 2 гектар клубника, допустим. Виноград? Виноград где-то 7-8 мы уже сам запутался, потому что надо без вот уже для переработки инде, скажем так. Ялар пока ящ, то есть ялар более санамый пока. Бу бит инде бик зур уңыш, һәм сез аны койларда сатасыз, аны бит әле шитәсе дә бар. Виноградны вот канасын виноград бирал только очинче елгагна. И как раз когда первый урожай был, да, у Сигизенцилна, вопрос тоже возник, какая сатрыга. Но оказалось, что Кама Тамага входит в топ-3 по посещаемости в Татарстане, по посещаемости туристами. Поэтому быстренько спохватились, то, что мында надо возить туристов, и начали потихоньку экскурсии водить и так далее. И вот получилось так, что как сарафанное радио и так далее, Елсайн Кащекубяемда посетителей каждый год все больше, больше и больше. Рекорд был пока позапрошлом году где-то Брикенде, Булганда посетителей. Ну, это рекорд был, да, по моим подсчетам. То есть автобусами, да, Ульянан, Кировтан, Чебоксары, Мариэл, Казань, соответственно, самый Кюбесейнде. Вот шлайнтиктер Елсайн Күбрәк. Экскурсияларны син үзең һәм тормыш иптәшең уздыраймы? Ну, обычно башта инде мин не тайдым инде. Уздырадыр егыз. Башта мин уздыра идем. Анары, короче, каттым уздыра башлады, потому что мен уже не осиливаю. Меня либо үстерге растения инде, либо экскурсии води. То есть могу водить и үстерге, но кроме меня мында кимдә үстерәлмәгән. В общем, поэтому аңладыгыз инде. Кемнәр монда эшли? Монда бит инде бик күп эш. Мында мен эшлейм, әнә эшли, катным эшли, ну и местные кешеләр инде торучылар, потому что кеше җитми, в общем, кеше әз монда. Поэтому өлгермибез. Допустим, мне из-за этого быел опоздание идет, потому что мне был виноградный только күтәрдек әле җирдән генә менә. Ул җирдә үсә иде вообще. Кайчан ул өлгерәчәк? Ну, быел где-то середина августа, не раньше. Демәк, сезгә август урталарында килергә булаймы? Виноград артыннан. Ну да, инде виноград булгач уже анда информация китә, соцсети, все дела, и уже кеше килә монда и получается сатып алалар. Мин әле күргәнем бар сездә шундый матур фотосессиялар да уздыралар. Да, фотосессия тоже бар, экскурсии. Монда киләләр, плов ашыйлар, ну, инде отдельная история, так скажем. Хәзер Айратның җиләкләреннән авыз итеп карыйбыз. Монда уңыш әле бик күп. Бисмиллаһиррахманиррахим. Шул бит ямны. Тагын бармы? Хәзер яшьләр үзләренең сәламәтлекләре турында кайгырталар һәм фитнес залларга йөриләр. Кама Тамагы районында да шәп җиһазландырылган тренажер залы ачылды. Һәм хәзер мин сезне аның тренеры Ранил белән таныштырасым килә. Ранил, сәлам. Сәлам. Ранил, кайчан ачылды бу зал? Так, бу яңа, монда булды яңа ремонт. Теге елны, получается, сентябрьдә закончили. Вот шул вакыттан бирле уже яңа зал эшли безнең.
Менә бу бит инде бик шәп район өчен бик шәп җиһазландырылган зал. Әйе. Бу дәүләтнекеме яисә шәхси залмы? Ее, бу дәүләтнеке. Бу зал и среди молодежи бик востребованный. Безнең тоже жюрилар кешеләр постоянно посещай итәләр. Шуңа тоже чакырып калабыз бөтенегезне. Ранил әйтә, әле син үзең күптәннәнме спортта? Мин үзе спортта более 7 лет. То есть тренируюсь, режим питания и помогаю другим. Молодец. Киттек бераз тизрәк чабыйк. Син мине ардыртасы буласың инде. Әгәр дә Кама тамагының матурлыгына хозурланып вакыт турында онытсагыз һәм төнгә калсагыз, борчылмагыз, монда кунар өчен глэмпинг, палаталар барысы да бар, барлык уңайлыклар да кертелгән. Бу урынның өстенлеге шунда, монда Идел белән Кама кушыла һәм кич белән матур шәфәк, иртә белән таң атышын каршы алып була. Без хәзер Лабаш тавында һәм аның турында берничә кызыклы фактны әйтеп китәсебез килә. Беренчедән, бу Идел буеның югары нокталарының берсе, икенчедән, шушы урында Иделнең нәкъ уртасы. Һәм тагын бер кызыклы факт, Кама табагының гербында нәкъ шушы Лабаш тавы сурәтләнгән. Бүгенге сәяхәтебез безнең күңелле вакыйгаларга һәм матур урыннарга бик бай булды. Һәм без аны хәзер менә шушындый матур урында командабыз белән пикникта тәмамлыйбыз. Киләсе очрашуларга кадәр